Көнсөллөк көнләшеү безнең арабызга ингән зур бер авыру, йөрәк авыруы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: "Һезнең иманыгыз камил булмас, әгәр дә һез үзегезгә теләгәндә кешеләргә теләмәһәгез" ди. Без һәрберебез үзебезнең яхшы эшләребезне юкка чыгармаска, Аллаһ алдында мизанда авыр булуын теләйбез. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям тагы ла бер хадисендә әйтә: "Коры агастың утта янганы кебек, көнләшкән кешенең яхшы эшләре лә яныр" ди. Ни өчен Пәйгамбәрбез улай дип әйткән? Чөнки көнләшкән вакытта һез Аллаһтың биргән нигъмәтләренә канәгатьсезлек күрсәтәсегез. Чөнки һез нимә һездә юк дип уйлайсыз, ә нимә менән бездә Раббыбыз бүләкләгән, уны онытабыз. Аллаһ менән безнең мөнәсәбәтебез ысынында уга шөкер итүдә нигезләнгән. Һәр бер биргән нигъмәтләре өчен һаулык булһын, тугандар, дуслар. Булган нигъмәтләрне һанай башласаң, осына сыгырлык түгел. Әгәр без һәр вакыт нимә миндә юк дип уйласак кешеләргә караганда, без бер касан да бәхетле булмаячакбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ике кешедән башка берәүгә лә көнләшергә ярамай дигән. Беренчеһе, кемгә Аллаһ байлык биргән һәм ул уны көнен-төне буе Аллаһ юлында сарыф итә. Һәм дә икенче кеше, кемгә Аллаһ субхана ва тааля Коръәнде биргән, һәм дә ул көнен-төне буе уның менән мәшгуль. Ничек итеп көнсөллек тойгыһын үзебезнең йөрәктәрдән алып ташларга, ничек уның менән көрәшергә? Әгәр һез бер кешелә бер ниндәй ниғмәт күреп уга көнләшә башласагыз, шунда ук исегезгә төшерегез. Был Аллаһтың бүләге һәм тәкъдире. Аллаһ, галәмдәрнең хуҗаһы, яхшырак белә кемгә, касан, ниндәй ниғмәт бирергә. Шулай ук исегеңдә тот, һәр бер ниғмәт өчен без Аллаһтың алдында яуап бирәсәкбез. Ничек итеп уны кулландык, ничек итеп уны сарыф иттек. Коръәндә Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Бәлки, һез теләмәгән нәмә һезгә яхшыдыр, һәм һез теләгән нәмә һезгә насардыр" ди. Аллаһ белә, ә һез белмәйһегез ди. Шуга ла Аллаһ субхана ва тааля һәр беребезгә безнең күңелләребездән, йөрәкләребездән көнсөллек тойгыларын алып ташларга насип итсен. Һәм дә һәр беребез шөкер итүчеләрдән булайык. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин.